әйтәм, безнекеләр бит, сез кәкерләр бит дип әйтеп, шуңа күрә инде шундый матур тыймта, яңадан уңышларны җыеп алганда да, башкасында бергә эшләргә ясый. Бик зур рәхмәт тагын бер кат. Давай сезгә бик зур рәхмәт, Рамил Шамилович, механизаторлар. Чынлап та менә бер атна вакыт калды, шулай бит бөтен эшләрне тамамларга, монда инде будай, кукуруз, аннары кара будай бар әле әзрәк. Шул вакытта инде хәер гербицид белән эшләргә кирәк, подкормка белән эшләргә кирәк. Эш бетми инде беркайчан да, хәер монда самый кызу вакыты. Шуңа күрә дым бар әле, дым бар. Ату итеп дә шушы эшләрне тамамларга менә авыл советы башлыгы белән бергәләп, яшьләр белән, ветераннар белән. Шулай бит. Якыйга быел сезгә беренче урыннарга кирәк Сабантуй буенча. Шуңа күрә шундый задача сезгә. Сезгә спартакиада шулай дигән име, беренче урынны алдыгыз спартакиада буенча. Шулай бит. Уже хәер быел кадәр программаны старташа кылдык. Шуңа күрә рәхмәт. Уңышлар безгә юкмы сораулар? Кукуруз семенасы булды, нормально все.